Гомумән, мәгариф системасына карата. Әйдәгез әле, менә яңа министр Россия бит инде, Кравцов Сергей Сергеевич безнең. Рәсәй күләмендә, ну, республика күләмендә әйтик, шул вакытта Актанышта балаларыбызга белем бирү системасы яхшырту буенча, мин әйтмим, материаль-техник база гына түгел, методика буенча да сезнең фикерләр булгандыр, шул как ни буенча да, предмет буларак та, башка ниләр буенча, гомумән, сезнең күзаллау, фикерләү. Менә без бары безнең төп максат шул, балабызны, Алла бирсә, яңа тормышка әзерләү, яңа шартларда үз-үзен табырга тәрбияләп, белем биреп чыгару. Шул күзлектән сезнең кайсыгызда нинди фикерләр бар? Актаныш буенча да, республика һәм Рәсәй буенча да. Шуңа күрә сезнең фикерләрне дә ишетәсебез килә иде, хөрмәтле. Менә шушы сызым фәне хәзер укытылмый. Ул технология кысаларында гына бирелә чак кына. Минем инде үземнең ике кыз да университет бетерделәр, әмма икесе дә әти черчение фәне менә монда әйтергә ярыйдыр инде аны. Әйт, әйт, әйт. Рәсем дәресендә безнең Фәриткә мин лучше черчение укытады дип, ул рәсем дәресендә черчение укытадыр инде. Мәсәлән, сигезенче класста җиткән укучы, ну, начар дип әйтмим, мәсәлән, җырлап утырасы килми инде. Җырны башлангычта бәләкәй классларда укытып, шушындый техник фәннәргә бирелсә әйбәт булыр иде. Һәм технология укытучысы буларак, тагын балаларны бит инде настройка тотарга, рубанк белән эшләргә, чүкеч тотарга өйрәтәбез. Шушы как раз тотып эшләрдәй вакыты җиткәч, тугызынчы класска җиткәч, технология фәне хәзер үк юк. Сигездә бер, бер технология, тугызда бөтенләй юк ул. Как раз балаларның тотып эш эшләргә вакытында гына шушы фән туктый укытылуда. Тормыш иминлеге нигезләре дигән дәрес бар иде, атнага бер сәгать. Ә хәзер аны әйләнә-тирә дөньяга керттеләр дә, ул безнең нибарысы дүрт сәгать, биш сәгать кенә. Менә шул дәрес ул минем өчен бик кирәкле, хәзерге дөньяга бик кирәкле әйбер дип аңлатам мин аны. Чөнки әйләнә-тирәдә хәрәкәт, тиз хәрәкәт, бөтен дөнья хәрәкәттә. Менә нәкъ баланы тормышка яраклашырга, үзенең тормышы өчен бераз гына булса да менә аңлап, җаваплылык хисе өстәргә ярдәм итә торган фән итеп кабул итә идем мин аны үзем. Ул җиде сәгать, тугызынчы класста биш кенә сәгать. Бу инде, минемчә, Татарстан һәм Актаныш районының географиясен өйрәнеп бетерергә бик аз вакыттыр дип. Ничә сәгать? Сигезенче класста җиде сәгать, тугызынчы класста биш сәгать. Авыл мәктәпләрендә инглиз теле атнага өч дәрес керә инде. Һәм менә минем үземнең әйтәсе килә, без укыткан укыткан УМКлар, без хәзер менә Spotlight Дулиның УМКлары буенча эшлибез инде. Менә ул, хотя алар загрифированный булса да инде, гриф дибез бит инде, балаларга тиешле дәрәҗәдә белем бирерлек бу китапларда байлык юк дип әйтәсем килә менә минем, инглиз теле укытучы буларак. Әле урта сыйныфларда менә биштән тугызга тикле бу китаплар белән дә эшләргә була. Ләкин менә башлангыч класстан ук балаларны сөйләшергә, сөйләм телен үстерерлек итеп, менә ул китапларда бирердәй байлык юк. Спотлайтка тикле без укыттык Бибалетова китаплары белән. Менә ул китапларда алар белән җырлап эшләргә буладыр әле. Ә менә хәзерге Спотлайт умникалары инде шул сөйләргә генә кала инде. Аннан менә хәзер безгә керттеләр икенче второй язык укытабыз мәктәпләрдә. Менә мин үзем немец телен алдым инде. Чөнки мин үзем укыганда дополнительный язык итеп немец, немецкий, немец телен укыган идем. Мин аны үзем әзрәк дәресләр дә бирдем аның буенча һәм методикасын чак кына чамалыйм. Ләкин гел бөтенләй бер чит телдә укымаган дополнительный дип әйтәм инде, укытучылар бар инде. Менә аларга чак кына кыенрак туры килә. Менә миңа да нәрсәсе кыен, кире өр-яңадан немецкий балалар белән бергә өйрәнергә кирәк. Алар өйрәнгәнче минем үземә өйрәнергә кирәк аның. Ул бит минем үземә һаман да өстәмә эш булып тора бит. Күзгә ташланып, дөрес булмаган әйберләр күп кенә җыела монда. Баланы тормышка әзерли башлангыч класс укытучылары, башлангыч сыйныф укытучылары. И белемнең дә нигезен бирә, менә минем фикеремчә, белемнең дә нигезен бирә башлангыч сыйныф укытучылары. Дөресме бу фикер, или дөрес түгелме, ничек дәлилләйсез, и нәрсәгә таянып сез моны исбатлыйсыз? Бала хәреф тә танымый керә бит инде. Без аларны А хәрефеннән Я хәрефенә хәтле өйрәтеп чыгарабыз. Изложениеләр язырга өйрәтәбез, диктантлар язырга өйрәтәбез. Һәрбер дәрестә безнең бөтен тормышка теге яңа ФГОС таләпләре буенча бөтен һәрбер дәрестә без аны тормышка әзерлибез. Әйләнә-тирә дәресендә дә, математика дәресендә дә, рус теле дәресендә дә. Мин уйлавымча, башлангычлар төпле белем бирә дип. Ләкин олы класска күчкәч, Чынлап та менә шул түбән төшү китә. Һәм олы класс укытучылары безгә ничектер гаепләбрәк карыйлар инде. Башлангычта ничек соң, шулаймы, болаймы дип инде. Преемственность юк дисез, әйеме? Преемственность. Бәлки менә олы класс укытучылары безнең дәресләргә, менә аласы укытучылар безнең дәрескә кереп, безнең хезмәтне өйрәнергә тиештер. Хотя 5 класс укытучылары безгә ара кирәк. Дәвамчанлык булсын. Бер-берсе арасында мөнәсәбәтләр дә икенче, укытучыга карашлар да икенче. Менә шул тылсымны алам, минем бер төркем тылсымныкылар бар. Аларны шул хәтле менә яратып, бәпләп кенә караганнар, алар миннән дә шуны көтеп торалар. Икенче мәктәптән килгәннәре бар. Алар ни үзләре аяктан ук торалар, кая нәрсә бар, ул әйттем, киттем, бардым. Менә Оренбургтан килгәннәре бар. Менә миндә төрледән җыелгач, укытучының роле шул кадәр зур икән. Алар укырга гына түгел, уку, сөйләү, кушу, алу, әйе. Ә менә мөнәсәбәт, укытучыларга мөнәсәбәт, бер-берсенә мөнәсәбәт, бары кайсы укытучыдан килгәне күренеп тора. Начар димим, миндә Аллага шөкер бик әйбәт балалар. Ләкин менә укытучы башлангыч ул белем генә бирми. Ул кешегә мөнәсәбәт бирә, бер-берсенә мөнәсәбәт бирә. Без аларны укытырга гына түгел, ә үз юлын табарга өйрәтергә тиеш. Аңа юнәлеш бирергә тиеш. Алар, әлбәттә, Миләүшә апа әйткәндәй, безгә дә төрле балалар бакчасыннан балалар килә. Без дә бит бер коллектив туплыйбыз. Без дә бит аларны менә шушында үз максатларын куярга өйрәтәбез, бер-берсе белән аралашырга өйрәтәбез. Безнең максат укытып, хәреф таныту гына түгел. Без аларны киләчәккә Беренче класста ата-ана баласын кайсы укытучы эләгә микән бит дип шулай дип бирә. Кайсы мәктәпкә икән һәм кайсы укытучы быел туры килә микән беренче класста, кем комплектовать итә микән дип бирәнсә. Шуңа күрә яше җитсә дә бирмәй дә калдырган микән? Әйе, бирмәй дә калган. Бу укытучы булса, бирмәй дә калган. Иртә биргәннәре дә бар. Бишенче класска җиткәндә кайсы класс җитәкчесенә эләгер микән дип, чөнки класс җитәкчесендә роле бик күп. Гаилә кайберләренә биреп тә бетерә алмаска. Башлангыч сыйныф укытучылары шул әти-әнине алыштыра инде ул чагында. Әлбәттә, балалар бакчасының роле бик зур. Аны инкарь итеп булмый аны. Безнең башлангыч белән балалар бакча арасында тоже дәвамчанлык булырга тиеш. Бу башлангыч класс укытучылары бары менә әтине дә алыштыра, әнине дә алыштыра. И иң беренче, даже мин алай гына да әйтмәсем, предметлар буенча да нигезен бирәсең. Математиканы башлангыч укытучысы әйбәт бирә икән, унга хәтле барачак балалар. Рус телен әйбәтләп бирә икән башлангычта, бары 11-гә хәтле барачак. Шуңа күрә башлангыч сыйныф укытучыларының әһәмияте, роле нитеп бетермисез. Мин шуңа да әйтәм, эшләгез аерым башлангыч класс укытучылар, эшләгез аерым. Башлангычта вообще безнең начар укытучы булырга тиеш. Менә гел көчле укытучылар, ул шулай да инде ул. Менә ул, менә сөзелеп калган укытучылар инде син башлангыч, алар син аларны беләсең бит инде, әти дә. Шуңа күрә ул шулай. Дөрес әйтелә.